Гүлназ, рәхимет, тапшыруыбызны башлап җибәрик. Хәерле көн, кадерле тамашачылар, эфирда манзара тапшыруның 13 май чыгарылышы. Сауларбыз, хөрмәтлеләребез. 13 саны берегезендә куркытмыйдыр дигән теләктә без тапшыруыбызны башларга әзер. Ак болыттай шау чәчәкле май иртәсе тормышыбызга якты тәэсирләр алып килсен. Табигатьнең уңай энергиясе һәркайсыбызның яшәү көчен арттырсын. Хөрмәтле авылдашлар, бүген бездә ТНВ телеканалы Яулаштау авылының үткәне, бүгенгесе, киләчәге бу хакта тулырак хәбәрчебез Раил Садретдинов репортажында. Дөрес үстергән алмашны астын кисеп баралар, ул инде үзенең шундый бер рәвешен алсын өчен. Алмагач утырту үстерүләрен байлар сабасында урнашкан бакчачылык үзәге җитәкчесе Алим Галиуллин ачар. 1812 елгы Бөек Ватан сугышы каһарманы кавалерист кыз Надежда Андреевна Дурова үзенең озын гомеренең соңгы 35 елын Алабуга шәһәрендә үткәргән. Биредә аның йорт утары сакланылган. Тарихи мемориаль комплекска онлайн сәяхәт кылырбыз. Саба районына Миша буйларына юл алыйк. Миша суы бик күп җырларда телгә алына. Шуларның берсендә мондый юллар бар. Миша суы быргаланып үтә шушы авылдан. Әйләнәсе куе урман, саклый җилдән, давылдан. Фирдания Гыйльфанова сүзләренә иҗат ителгән әлеге җыр Яулаштау авылына багышланган. Биредә республиканың мәдәни мирасы исемлегенә кертелгән тарихи ядкар бар. Ул узган гасырда манарасы киселми калган 95 еллык тарихы булган мәчет. Өлкәннәр сөйләгәнчә, ул чорда колхоз рәисе булып эшләгән Хади исемле кеше мәчет манарасын кистерергә җыенганын әтисенә әйтә. Әтисе аны: "Әгәр син мәчет манарасын кистерсәң, мин чыгып асылнан кисәтә." Шул сүзләрдән соң рәис бу начар нияттән кире кайта. Мәчетне мәктәп итеп үзгәртәләр. Яулаштау авылы Саба районының төньягында табигатьнең искиткеч матур бер почмагында урнашкан. Борынгылар йорт салыр өчен Миша елгасына якын җирне, үзәнлекне сайлаганнар. Тарихи чыганакларга караганда һәм инде безнең авылның аксакаллары сөйләү буенча инде аның тарихы ерак 1600 елларга барып тоташа. Бу ул вакытларда инде бу тирәдә куе урманнар булган, һәм менә инде бик матур Миша елгасы ага бит инде. Ул вакытта бит инде бөтен кешеләр елга кырыенда урнашып яшәгәннәр, һәм менә ул безнең аксакаллар сөйләгән буенча инде монда шул елларда инде Бәймәш, Миләш һәм Мазар дигән кешеләр килеп монда урман кисә башлаганнар. Һәм инде алар басулар чистартканнар дип инде игенигә башлаганнар. Һәм ләкиннәр монда менә шундый Яулаштау дигән авыл барлыкка килгән. Яулаштау атамасының килеп чыгышы авыл тирәли булган тауларга бәйле. Ябалак тау гыйбарәсе үзгәреп, Яулаштауга әйләнеп киткән. Тарихка күз салсак, 1877 елда биредә 431 кеше яшәгәнлеге мәгълүм. Авыл халкы игенчелек белән шөгыльләнгән. Һөнәрчелек барлыкка килә. Менә шул чорларда инде монда Юнусовлар дигән байлар һәм инде Шарипов, Касым дигән кешеләр монда юн эшкәртү фабрикалар ачалар, инде тире эшкәртү фабрикалар ачыла. Менә шулай итеп тормыш инде бара авыл җирлегендә. Колхозлашу еллары, авылга беренче трактор кайту, авыл уңганнарының хезмәте, сирәк һәм кадерле фотосурәтләр бу. Авыл тарихына багышланган аерым хезмәт булмаса да, киләчәктә китап язу теләге юк түгел. Кызыксынган кешегә материал җитәрлек. Әнә, мәдәният йортының бер бүлмәсендә генә дә никадәр байлык. Авыл тарихы музее әлегә биредә урнашкан. Киләчәктә җыелган экспонатларны тәртипкә китерү эше алып барылачак ди. Яулаштау авылында элек-электән белемгә омтылган халык яшәгән. Мәчет мәхәлләсе турындагы мәгълүматлар 1880 елларга карый, ә бүгенге Аллах йорты бинасы 1926 елга. Ул төбәк республика һәмиятендәге мәдәни мирас объекты булып санала. 1925 елда бит янгында бу мәчет янып бетә. Һәм инде кешеләр, крестьяннар җыелып, сөйләшәләр дә инде әйдәгез мәчетне тергезәбез, яңадан төзибез дип уйлашалар. Һәм инде һәр хуҗалык үзенең хуҗалыгыннан бүрәнә бирә, тиешле күләмдә инде бүрәнә бирә, үз кешеләре белән мәчетне төзеп куялар. Һәм ул 26 елда эшли башлый инде. Һәм менә инде бу чорда бит инде дингә шактый гына каршы чаралар үткәрелә бит инде. Ул вакытта манаралар киселә башлый бит инде. Менә авыл кешеләре инде бик нык
birden bulup karşı tıralar. Biz meşini özümüz düzdük, hem biz onun manarasını kesmeyimiz deyip karşı tıralar. Hem şuaydı bu manara isen kola. Manarası isen kalsa da meşitte ibadet kılı to'xtatıla, onu klub itip faydalanalар. So'ngroq toshlandiq halda yotgandan so'ng 1993-yilda kapital remont o'tkazildi, ham meşitte yeniden ozan yangıray başlay. Yavlaştov avulunda bugün 120 xo'jalikda 450 kishi yaşay. Bolalar baqchasi, bir degan madaniyat yurti, o'rta maktab bor. Onda 89 bola bilim ola. Hürmetli avuldaşlar, bugün bizde TNV telekanalı. Biz mine şulay her günü sizge haberlerini jetkirip turabız. Bugünkü çıkarılışını manzara tapşırığında koruya alasız. Туган авылларына гашык яшьләр аны тагын да таныту өчен тырыша. Instagram социаль челтәрендә Яулаштау авылы хәбәрләре һәм кешеләре белән таныштырып бару өчен махсус сәхифә булдырганнар. Авыл яшьләре күзеннән бер генә вакыйгада эзсез югалмый. Шулай 2017 елда ничектер безнең авылның да шундый Instagram бите барлыкка килде инде, аны яшьләр шулай уйлап таптылар. Һәм ничектер нинең халыкның кызыксынганын билеп алдык инде. Авылда ниләр үтә, нәрсәләр булачак. Шулай ниләрне хәбәрләрне кертә башладык. Башта фотосурәтләр генә керә иде, аннан соң инде кызыклы репортажлар белән кертә башладык. Без аны бүтән җирдән хәбәрләрне җыеп торырга тырышабыз. Мәдәният йортыннан бер кеше җибәрә, балалар нинән бакчасыннан бер кеше җибәрә, мәктәптән дә шулай безгә килеп тора, без кертеп торабыз инде. Бу сәхифә үзенә күрә авылның мәгълүмати агентлыгы. Аның белән кайчандыр Яулаштауда туып үскән һәм хәзер читтә гомер итүчеләр дә бик кызыксыналар. Шунда кереп сагынуларын басып чыгалар. Авылның киләчәге турында уйлап һәм һәр ялда анда ашкынып кайткан яшьләр булганда, димәк, Яулаштауның киләчәге якты әле. Мөселман дөньясы уразада. Бу айда дин кардәшләребез игелекле гамәлләргә, гыйбадәтләргә тагын да күбрәк вакыт һәм мөмкинлек табарга тырыша. Хәзрәтләребезнең вагазларын да ешрак тыңласак урынлы булыр. Тапшыруыбызны Хызур ТВ каналы әзерләгән видеоязма дәвам итер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Galemlerimizni yoktan bar kılışı Rabbimiz Allah-u Teala'ga hamd senelerimiz, maktavlarımız anağına bulsa idi. Her barşalarımızın ihlas köngüllerimizden çıkan sanavsız salavat şeriflerimizni, hayır dualarımızını, izgi tileklerimizni Allah Rabbul İzza kabul etip şuşu galemge rahmet için jiberilgen barşalarımızga da kurkem örnek ko'rsatuvchi bulgan. Allah Rabbimizning emir buyruqlarini erishtirgan Rabbimizning haq rasuli Habibi Muhammed Mustafa sallallahu alayhi ve sellem hazretlerine, onun ahl beytine, sahabelerine, tabi'inlarga Rabbimiz Allah o'zi erishtirsa edi. İzgi Ramazan şerif aylarımızını Rabbimiz Allah-u Teala mübarek kılsın. İhlas köngüllerimizden şuşu aylarda işlegen iyilikli işlerimizni, amel ibadetlerimizni kimşiliksiz etip, king rahmetleri bilen kabul etip, barşalarımızını da Allah Rabbimiz özü şatlandırsa idi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri bulay degen: لو يعلم العباد ما في شهر رمضان لتمنى العباد أن يكون شهر رمضان سنة. Eğer kişiler Ramazan ayının savabın, onun şuşu ecirinin küpleliğin bilseler, onlar ul ayının bir yıl devamında buluğun dilerler idi deyip haber kılgan. Hem bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin hadisi
İmam el-Bukhari Hazretlerinin hadisler jıyıntığında getirile bir yıl davamında buluğun dilerler idi. İzgi Ramazan Şerif ayındı. Ramazan Şerif ayı bereketli, şerefli ay. Bizni şistartuşu, baklavuşu ay. Allah Rabbimiz her parçalarımızını da şuşu ayının sansız ecirlerine eriştirip biz miskin bendelerin özü zorlasa idi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "İza caa Ramazan futihat abwabul cenneh ve gulliqat abwabun nar ve suffidat şeyatin." Ravahul Bukhari. Ramazan Şerif ayı jitkeş barşa cennet ışıkları açıla. Barşa cehennem ışıkları yapıla. Hem şeytanlar şılbırga oturtıla deyip bizge haber kıldı. Yani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayta: "İnne fil cenneti baben yuqalu lehu'r rayyan." Dürüstlükte cennetin bir ışığı var. Hem ol ışığının ismi Rayyan'dır. Rayyan deyip atala. Yedhulu minhu saimune yevmel kıyame. Cennetke şu ışıktan urazat tutuşlar kirer. La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Hem başka urazat tutuşudan gayri şu ışıktan cennetke kira almaz. Fe iza dakhalu ughliq felam yedhulu ahad. Hem sıngı urazatı tuşu cennetke şu ışıklar aşağı kirgeş, ol ışık yapılar. Hem şu ışık aşağı indi cennetke, başka kişi kira almazdı. Yani şu ışık mahsus urazatı tuşular için bilgilengen. Lakin cennetin eli başka ışıkları da var. Korkırga kirek mi? Kara indi şu urazatı tuşağına cennete kiralayken, şu ışık aşağı kiralayken, başka kişiler şu ışık aşağı kiralamı iken deyip korkuğa sabışırga yaramay. Başka ışıklar da var. Lakin mahsus urazatı tuşular için, iman ahillerinin bulgan urazatı tuşular için şu Rayyan ışığı bilgilengen. Mine bizde Allah Rabbimizin rahmetin ümit etip saharlarımızı tamamlaganda, avuz açkanda Rabbimiz Allah'a yalvarabız. Günahlarımızdan arındırığın ütenəbiz. Şulay yok, cennet ehillerinden bizni kılsan idi deyip Allah Rabbimizga ihlas köngüllerimizden dualarımızını jitkirəbiz. Ey Rabbim, tutkan urazalarımını kimşiliksiz etip kabul kılsan idi deyip Allah Rabbimizga şulay dua kılabız. Lakin uraza nersesi mi? Urazanın mağnesin, biz uraza tutuşular, mene şu ayda, Ramazan Şerif ayında buluşular, anın mağnesini anlayız mı? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri kisete: "Leysa siyam minel akl ve şurb, innema siyam minel lağvi ve rafaf" dedi. Uraza o. Rizq bilen sudan gına, şeyden gına tıyılıp oturup tugel. Urazağız ol şulay yok. Telegizni hem kullarıgızni günahlı gamellerden, işlerden tıyıp turu deyip bizge haber kıldı. Gacayip söz ey kardeşlerim. Biz Ramazan Şerif ayın sabırlık ayı deybiz. Çünkü Kur'an'da Allah Rabbimiz anı sabırlık ayı deyip. Şulay yok, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de anı sabırlık aydı bizge jitkirdi, kursetti, anlattı. Deriz aydı beytəbiz, şu ayda özümüzün nefsimiz bilen küreşəbiz. Allah Rabbimizga yalvarabız. 18'şer, 19'şer saat uraza tutabız. Kadirlep saklıyız tilimizni gaybetten, kiretmegen sözlerden, yala yağulardan tuktatırga tırışabız. Lakin bit var şundu yok aralarımızda kişiler. Bendeşilik arkasında ıntılıp gidip urazanı fakat şu rizıklardan, işimliklerden yine tıyılıp duru deyip uylap, gaybetke kirip gidip, başka kişilerini kimsitu, rencitu, alarının hakların
үзләштерү. Бу күренешләрдә кызганычка каршы безнең арабызда булучылар да без күрә алабыз. Республика матбугатына күзәтү сәхифәсендә Татарстан, Идел һәм безнең мирас журналларының яңа саннары белән танышырбыз. Идел журналының май санында. Үз изоляция чорында яшьләр ниләр эшли, ниләр майтара. Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслимова һәм аның фикердәшләре бергәләп онлайн форматта «Мин татарча сөйләшәм» акциясын үткәрделәр. Журналда Ленария белән зур гына әңгәмә урын алган. Зарина Вилданова исә Шикләвек төркеме белән бергә яңа альбом чыгарган. Җырчының фотосы журнал тышлыгын бизәп тора. Аның татар халык җырларын яңаша эшкәртеп башкаруын да беләбез. Моны ошатмаучылар да бар икән. Зарина үзе исә халык җырларын заманча җырлау элеккеләрне юкка чыгару түгел, җырның икенче варианты гына була бит, ди. Ничә ел рәттән үзгәреш җиле фестивалендә дә катнашкан. Әйбәт мәктәп булды. Мәскәүләргә кадәр барып дәресләр алдым, дип искә ала ул. Композитор-музыкант Ильяс Камал безнең җыр лабораториясенә әзерләнә. Дөрес, таҗлы вирус музыкантларының планнарына бераз үзгәрешләр керткән. Безнең җыр проекты көзгә узар дип көтелә. Әлегә Ильяс үзенең иҗади кухнясы белән таныштыра. Филармония оркестрында виолончельдә уйный, Тинчурин театрында оркестрга җитәкчелек итә, Җәүдәт Фәйзинең башмагым музыкаль комедиясын джаз стиленә яраклаштырып эшли. Ля Примавера оркестр белән хезмәттәшлек итә. Санкт-Петербургта туып үскән егетнең татар киен, татар телен яратуы сокландыра. Шагыйрьләргә вирус кымаушауламый. Гөлүсә Баддалова һәм Ләйлә Хәбибуллина бу санда өр-яңа шигырь шәлкемнәре белән уртаклаша. Исән калсак, онытмаска иде. Без кояштан качкан бу язны, уяндык күк менә әле генә, давыл кысып алгач бугазны, дип яза Гөлүсә Баддалова. Көн кадагындагы шигырьләр. Камиля Гыззатуллина, әнисе танылган җырчы Вафира Гыззатуллина турында сөйли. Әнием җырчы булуымны теләде. Әмма үзем өчен күптәннән хәл иттем. Җырчы авыр һөнәр. Мин балалар яратам, лицейда укытам. Улым Камил тауышы булса да, музыканы сайламады ди. Һәм ул Вафира Гыззатуллина турында башкалар белмәгән шактый кызык фактлар белән дә уртаклаша. Өйләнергәме, юкмы? Нинди кызларны сайларга? Изоляция чорында кайбер гаиләләр үзләрен су асты көймәсендә калгандай хис итә. Айрыша акча кирәк, ипотеканы ничек түлибез бу айда дигән җөмләләр еш очрый торган яшь гаиләләр өчен 24 сәгать бергә булу, һәр сулыш, һәр кабым, һәр йотымның шаһиты булу. Бу чын сынау. Кытайда хәтта айрышылучылар саны арткан. Ә бездә кыскасы журналны укыйк, язылыйк, Идел белән бер дулкында булыйк. Татарстан журналының чираттагы санында ниләр бар? Сез давыллы 90-нчы елларны искә төшерәчәксез. Татарстан журналы буыннар проектында 90-нчы елларны тәкъдим итә. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев белән Skype аша әңгәмә шул елларга алып кайтыр. Республиканың суверенлыгы өчен көрәш, референдум, ил күләмендә тиңе булмаган тузган торакны бетерү программасы һәм башка вакыйгалар турында искә төшерерсез. Бу безнең буын язмышы, безнең өлешкә әнә шундый хәл иткеч. Асылда революцион еллар диде. 1917 елда революция кораллы юл белән ясалган, ә 90-нчы елларда империяның таркалуын тормыш үзе китереп чыгарды ди Татарстанның дәүләт киңәшчесе үзе шул еллар хакында. Шулай ук сез татар сәнгатендә якты эз калдырган шәхес белән танышачаксыз. Рәссам, сынчы, монументалист Әхсән Фәтхетдинов рәсем дөньясында үз юлын, үз стилен тапкан уста. Фольклор һәм мифологиягә нигезләнеп иҗат итүе, шигърияткә мөхәббәте, яшәешкә карата тирән мөстәкыйль фикергә ия булуы аны кабатланмас сәнгатькәр итеп танытты. Аның иҗатын башкаларныкы белән бутый алмыйсың. Шулай ук сез Татарстан халкының тылдагы фидакарлыгы хакында беләчәксез. Бөек Ватан сугышы башлану белән яралы солдатлар өчен госпитальләр җитми башлый. 1941 елның 7 июлендә СССРның оборона халык комиссариаты госпитальләр санын арттыруны максат итеп куя. ТСРда 17 госпиталь ачыла. Бөек җиңүнең 75 еллыгы якынлашкан көннәрдә Арча районында эшләгән Эвака госпиталь турында язырга булдык. Иң сөенечлесе, шунда шәфкать туташы булып эшләгән 2 ветеран әби бүген дә исән. Һәм журнал хезмәткәрләре аларның берсе Александра Николаевна Барышева белән очрашып, аралашу бәхетенә ирешкән. Хәзерге мизгелдә онлайн кунакханәдә дә безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лирон. Сүзне үзенә тапшырыйк. Хәерле көн. Хәзерге дуслар, безнең Мирас журналының яңа саны чыкты. Ул мәшһүребез Ризаэддин Фәхретдиннең гыйбарәләре белән ачыла.
Журналда Татарстанның 100 еллыгына, биек җиңүнең 75 еллыгына багышланган язмалар, мәкаләләр, фотосурәтләр бирелгән. Ураза тоткан вакытта нинди гамәлләр сөннәт санала? Беренче бөтен Россия корылтаенда хатын-кызларга кагылышлы нинди карарлар кабул ителгән? Кытайның күренекле дәүләт эшлеклесе, галим һәм язучы, тумышы белән Буа районыннан булган шәхес кем ул? Мәшһүребез Шиһаб Мәрҗәнинең кабер ташына нинди сүзләр язылган? Күренекле артист, атаклы артистыбыз Габдулла Рахимкулов Бөек Ватан сугышында катнашканмы? Шушы сорауларга һәм башка бик күп мәгълүматлар турында безнең мирасның яңа саныннан укый аласыз. Бары илем, телем белән бәхетле була алам. Илемнән дә, телемнән дә айыра күрмә Аллам. Безнең белән, безнең мирас белән бергә булыгыз. Сәламәтлек телим барыгызга да. Рәхмәт, сезгә дә саулык, сәламәтлек һәм уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт, Ләбиб әфәнде. Журналларның кыскача эштәлеге белән таныштык, вакыт булуга иркенләп укырбыз. Әлегә авылда бакча эшләре белән кайнашкан тамашачыларның хәлләрен белешик. Кайбер оста куллар авыл хуҗалыгында кирәкле бөтен техник җайламаларны үзе ясый. Мәсәлән, Әгерҗе районының Кырынды авылында гомер итүче Флорид Харисов. Ул һөнәре буенча тимерче. Бу эшнең нечкәлекләрен белүе аңа әллә нинди механизмнар уйлап табырга һәм шул ачышларын гамәлгә кертергә мөмкинлек бирә. Халкыбыз телендә егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән әйтем бар. Әгерҗе районының Кырында авылында яшәүче Флорид Харисовның осталыгы тагын да күбрәктер. Ел дәвамында ремонт эшләреннән бушаганы юк. Техника ватылса төзәтү, эретеп ябыштыру, төрле детальләр эшләү белән бер рәттән ул менә дигән көчле 3 тәгәрмәчле мотоцикл ясап куйган. Ясадым мин бу техниканы, Урал мотоциклы. Моның арткы тәгәрмәчләрен салдырып алдым да, монда куйдым Москвичның коробкасын менә монда иште. Москвичның коробкасын куйдым, эшләдем, әкренрәк йөрсен өчен. Теге дополнительный коробка була инде бу нигә эшләп куйдым Уралның коробкасына. И артка куйдым Москвичның мосын. Тәгәрмәчләрен куйдым, мосларын, булар монда бөтенесе Москвичныкы. Авыл җирендә кеше тормышын җиңеләйтә торган җиһазлар ясау аның күптәнге шөгыле. Элекке вакытта бәрәңге утырту күп көчне һәм вакытны алса, Флорид ага ясаган җиһазлар ярдәмендә бу эш бик җиңел генә бирелә. Шулай инде монда бәрәңге саласың, мәсәлән, менә бәрәңге монда төште. Монда бер бизрә бәрәңге саласың да, 2 бизрә салсаң да була, 3 бизрә бакчаның узынлыгына карап инде. И менә шул бәрәңгене менә шу мәсәләр менә септән моны мин мотоцикл сыбы куйдым, монда кольцолар куйдым. Аннан тыш бәрәңге өю һәм казып алу җайланмасы да ясаган ул. Көз көне бәрәңге казыйм моның белән. Менә шулай итеп ясап куйдым. Бигә бәт ала, калдырмый 1 граммда. И аннан соң яңадан моны салдырып алам да мин. Акушник куйдым, менә ясадым. Менә моны акушникны тыгам менә шунда ишә. Менә монда 2 акушникны тыгам да, сразу 2 нине алып бара. Моны салдырып алам. Менә 2 акушник, 2 якта, менә шуны тыгам да, тегенгә тагам. Тагын бер авыр эшләрнең берсе кимеп торсын дип, Флорид ага Харисов шуп утау приборы да уйлап тапкан. Шуп утай таган нәрсә ясадым мин. Шупны менә ызан арасындагы шупны утап бара, аннан соң бәрәңге арасын эшләүе җиңелрәк була. Менә һәм шуны кагызып эшләтеп күрсәтәйм. Нинди эшкә тотынса да кулыннан килә диләр аның хакында. Сәләтле булган кеше бар яктан да сәләтле була диләр бит. Техника җиһазларыннан тыш Флорид абыйның әле искиткеч матур бизәкле тәрәзә япмалары һәм кысалар ясый торган осталыгы бар. Гомумән үзенең өен фундамент салудан түбәсенә хәтле барлык төзү эшләрендә үзе башкарып чыккан кеше ул. Авыл буйлап китсәң дә һәрбер өйдә диярлек аның куллары башкарган эш бардыр мөгаен. Чөнки ул оста ташчы, төзүче, тәрәзә бруслары куючы, мич чыгаручы, ишекләр ясаучы һәм башка бик күп һөнәр иясе. Мин кичкенә техниканы яратып үстем. Миңа, видимо, техника җене кагылгандыр инде, тимер җене кагылгандыр дип уйлыйм. Бәләкәй вакытта менә һәр вакыт үзем гомер буе колхозда, гаражда эшләдем, машинада эшләдем, токар булып та эшләдем, кузнец булып та эшләдем, гел тимер эшендә эшләдем. Интернетта анда ясайлар, җегетләр шундый техникалар бик күп. Интернет заманы бит хәзер. Шуңа күрә мин үземчә ясадым, кирип теге миңа главный ниңгенә теге, ишек дип әйтергә инде. Главный смыслын нитәргә кирәк.
Калган чертежлары башта инде. Шулар арасында милләттәшебезнең тагын бер шөгыле умартачылык. Шактый еллар элек кортлар үрчетә башлап, хәзерге вакытта ел сайын балаларын, оныкларын, туганнарын, дусларын, күршеләрен тәмле бал белән сыйлый. Кызыксынып киттем дә аннан соң корт асарга кирештем. Кешеләр асрый, мүҗәле миннән дә булмый дип, яңадан менә бер 7 ел инде корт асрыйм. Буш вакытларында оста куллы шәхес иң яраткан шөгылен куллана дип әйтсәк дөрес булыр. Чөнки ял иткәндә ул хисләнеп баянда уйнарга ярата. Баянда уйнау иҗаты белән кичкенәдән кирештем мин. Миңа ул вакытта 7 яшем икән, әтәйнең хромкасы бар, шунда азрак вакыт-якиләр уйнарга өйрәндем дә, теге илһам килеп китте дип әйтәйем соң инде, гел уйнасы гына килеп тора башлады. Шуннан әкрен-әкрен баянда уйнарга кирештем. Менә шулай итеп баянда үзлегемдән өйрәндем мин. Шул баян телләрен тартканда, матур көйләр уйнаганда барлык араганнар юкка чыга ди ул. Бар яктан да уңган, булган, чын мәгънәсендә алтын куллы Флорид абый зур гаилә башлыгы әле ул. Хәләл җефете Галия ханым белән алар инде 41 ел бергә яшиләр. 3 балаларына тиешле тәрбия биреп, олы тормыш юлына озатып, килен кияүле булып, әлеге вакытта 4 оныкның әби бабасы. Киләчәктә Флорид агага иҗади уңышлар һәм ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Безнең татар бетә, үлә диләр, безнең татар югала, бетми, яши әле татар. Флорид абый кебек милләттәшләр булганда. Республикабызның Казаннан шактый ерак төбәгенә кайтканбыз икән инде, табигаты белән дә хозурланып алыйк, алдагы мизгелләрдә Кырынды буасы яныннан әйләнербез. Онлайн кунакханәгә рәхим итегез. Бездә Гүзәл Тухфатова, ул Казандагы Габдулла Тукай әдәби музее директоры. Без аның белән онлайн элемтәдә Гүзәл хәерле көн, хәлләрегез. Музейда бу көннәрдә бик күп чаралар оештырды, әйдәгез аларны барлап чыгыйк әле. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Габдулла Тукай әдәби музее апрель һәм май айларында гадәттәгечә иң актив эшчәнлек алып бара. Апрель аенда бик шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үттек. Аннан соң инде май башында 9 май бөек җиңү бәйрәме. Монда да без Габдулла Тукай шигырьләрен, Габдулла Тукай әсәрләрен, аның китапларын искә төшердек. Сугыш елларында нәшр ителгән Тукай китаплары һәм менә шул китаплар белән дәһшәтле сугыш кырларына кергән шагыйрь язмышлары. Габдулла Тукай әдәби музеенда шагыйрь, журналист Мөхәммәд Садриның шәхси китабы Габдулла Тукайның 1943 елда чыккан әсәрләре бар. Менә ул китап белән Рейхстагка кадәр барып җиткән. Һәм менә шул турыда китапныга үзенең истәлекләрен дә язып калдырган Мөхәммәд Садри. Ел сайын оештырыла торган музейлар төне дигән чараны ничек үткәрергә җыенасыз? Алга таба без Габдулла Тукай әдәби музее 16 һәм 17 май көннәрендә музейлар көненә багышланган бик күп чаралар тәкъдим итә. Быел әлбәттә ул чаралар онлайн форматта оештырыла. Һәм без үзебезнең тамашачыларыбызга Габдулла Тукай әдәби музееның сайтыннан ВКонтакте һәм Instagram шелтәрләрендәге төркемнәреннән мөрәҗәгать итәчәкбез. Безнең
Bu günlerde muzey tamашачыларына бик кызыклы чаралар тәкъдим ителә. Музей тарихына багышланган бик күп язмаларыбыз нәшр ителәчәк. Видео материаллар, күргәзмәләр дә нәкъ менә музей көненә багышланган. Менә видео күргәзмәләрне искә төшерсәк, соңгы арада без инде бик күп виртуаль күргәзмәләр тәкъдим итә башладык. Шул күргәзмәләрнең берсе Габдулла Тукайның музейда саклана торган шәхси әйберләренә багышланган иде. Икенчесе аның дусты Фатих Амирхан белән бәйле тема күтәрелде. Һәм өченчесендә инде сугыш елларында нәшр ителгән Тукай китаплары темасы яктыртылды. Һәм алга таба инде ул безнең музей тарихы иң матур биналарның берсе Шамил йорты турында булачак. Һәм әлбәттә инде үзебезнең экспонатлар хакында кызыклы мәгълүматлар белән тамашачыларыбыз белән уртаклашырбыз дип уйлыйбыз. Үзәр эшләрегездә уңышлар телибез. Тамашачыларга тагын ниләр әйтер идегез? Безнең белән бергә калыгыз, безне социаль челтәрләрдән һәм интернеттан табып, безгә кушылыгыз, үзегезне кызыксындырган темалар белән, сораулар белән безгә мөрәҗәгать итсәгез, без аларга җавап бирергә тырышырбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, исән-сау эшләгез. Татарстан музейлары тиздән туристлар өчен дә ишекләрен ачар дип ышанып калабыз. Республиканың башка шәһәрләрен күрергә теләүче сәяхәтчеләр саны соңгы елларда арта бара. Популяр маршрутларының берсе Алабуга. 1000 еллык шәһәр Россия халкына 1812 елга Ватан сугышы герое Надежда Дурова, танлыклы рәссам Иван Шишкин, күренекле шагыйрә Марина Цветаева язмышы аркылы таныш. Бүген сезне легендар хатын-кыз кавалерист офицер Надежда Дурова музеена чакырабыз. 1812 елғы Бейік Ватан сугышы каһарманы кавалерист кыз Надежда Андреевна Дурова үзенең озын гомеренең соңгы 35 елын Алабуга шәһәрендә үткәрә. Биредә аның йорт утары сакланылган. Бүгенге көндә ул мемориаль комплекс аның мәйданында 2 катлы музей, Надежда Андреевнаның бюсты, мунча, амбар, беседка, арба сарае бар. Ишек алды 19 гасыр мөхите рухында кавалерист кыз истәлекләренә таянып ясалган. Музей усадьбы Надежды Андреевны Дуровой открыт в 1993 году. Музей 1993 елның 27 августында Надежда Дурованың тууына 210 ел тулу уңайыннан ачыла. Бүген аның йорты Россия мәдәни мирасы булып санала. Кавалерист кызга багышланган музей берәү генә һәм ул бездә Алабугада урнашкан. Әлеге шәхес үз гомерендә бик күп шәһәрләрдә яшәп ала. Украина, Сарапул, Петербург, Мәскәү, Уфа, әмма иң тыныч вакыты гомеренең көзе биредә үтә. Музей 5 залдан тора. Аларда Надежда Дурованың бала чагы, хәрби хезмәте, әдәби эшчәнлеге белән танышып була. Әлеге манекен аерым игътибарга лаек, ул шәхеснең үлчәмнәре буенча ясалган. Озын булмаган икән рус амазонкасы. Буе нибары 1 метр 64 сантиметр. Әмма бу аңа сугыш полкына алыну өчен җитә. Тормышын хәрби хезмәткә багышларга карар кылганда Надеждага 23 яшь була. Иреннән киткән яшь балалы хатын бер кемгә дә әйтмичә, чәчен алдырып, ир-ат күлмәге киеп, сугышка барган атлы полкка йөрә. Ул үзен Корнет Александров дип таныштыра. 1807 елда Гудштадт шәһәре янында барган сугышлар вакытында Дурова яралы офицерны коткарган өчен Георгий тәресе белән бүләкләнә. Шул вакыт батыр солдатның хатын-кыз икәнлеге ачыклана. Корнет, вы женщина? Врать не имею мочи вам, ваша светлость. Женщина я. Что-с? Как смели вы комедию устроить из чести воинской? Хотела стать героем. Сер шишелгәч аны өенә әти-әнисе янына кайтарырга тиеш булалар. Әлбәттә, кыю кыз моның белән килешә алмый. Император Александр I-гә үтенеч яза. Патша Дуровага армияда калырга рөхсәт итә һәм Мариуполь гусарлары полкына билгеләргә әмер бирә. 1812 елгы Ватан сугышында Надежда Дурова Кутузовның шәхси ординариясы була. 10 ел төрле хәрби походларда катнашып, 1816 елда отставкага чыга. Избрав для себя
военную карьеру, став воином, она обрекла... Хәрби карьерасы тәмамланса да, Надежда Дурова үзенең гадәтләренә тугры кала. Шалбар кия, трубка тарта, ир-атлар арасында кычкырып сөйләшә, көлә, бәхәсләшә ала, аягын аякка куеп утыра. Этикет буенча хатын-кызлар алай эшләргә тиеш түгел, әмма сугыш ветеранына әлеге кагыйдәләрне бозу кичерелә. Киштәдә сез аның яраткан трубкасын күрәсез. Алабугада яшәгәндә Надежда Дурова язучылык эшенә керешә. Башта ул әсәрләрендә үзе күргәннәрне сүрәтли, соңыннан яшәеш турында уйлануларын яза. 1839 елда аның 4 томлык повестьлар һәм хикәяләре басылып чыга. Бөек критик Виссарион Белинский язучының иҗаты турында сокланып сөйли торган була. Музейда Надежда Дурованың Александр Пушкин белән алышкан хатлары да бар. Через своего брата Василия она познакомилась с Пушкиным, и началась их переписка. Вот здесь в витрине... Пушкин үзенең беренче хатын 1835 елның 16 июнендә Александровка юллый. Җавабында ханым үзенең язмышын сөйли. Сугыш вакытында язган көндәлеген бастыруда ярдәм сорый. Язучы озакка сузмыйча үзенең замандаш әдәби журналында кавалерист кыз язмаларыннан үзекләрне урнаштыра. Залда аның хәзинә, убыр повестләре, Казан татарлары тарихын яктыртучы Нурбикә әсәре һәм язмыш уеннары романы бар. Соңгысында ул үзенең ни гаиләле булмавын аңлата. Биредә аның ирен яратмыйча кияүгә чыгуы ачыклана. Кыскасы, укымаган булсагыз, шушы китапларны табарга киңәш итәр идек. Кайберәүләр моны әкият дип кабул итәр, ләкин бу шын барлык җәмәгать. Тарихи экспонатлардан көндәлек тормыш әсбапларына әйләнеп кайтыйк. Hayır, күпмедер вакыттан алар да тарихка әйләнәчәк. Изоляция эшерендә видеоязмаларын июньнән әзерләгән хәбәрчебез Ләйсән Билалова узган чыгарылышларда аш-су тирәсендә кайнашкан булса, хәзер инде декоратор һөнәрен үзләштерә. Хатын-кызлар бар җирдә дә матурлыкны ярата. Әйтик, менә бу картинаны фатирның бүлмәләрендә төрлечә күреп була. Мәсәлән, йокы бүлмәсендә аны ясалма чәчәкләр белән бизәргә мөмкин. Яшел моң, һәр бер яфрак җырлый. Кайсы таныш, кайсы чит аның, бүтән рухым белән язныкы мин. Яз төсендә хәтта моңнарым дип язган Газинур Мурат. Табигатькә җан кергән, җир уянган шушы көннәрдә һава торышы да искиткеч булды. Алга таба нинди үзгәрешләр көтелә? Бу хакта синоптиклар мәгълүматыннан белербез. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Монсра тапшыруы үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава 20 градуска кадәр җылы. Республикабызда явым-төшемнәр арта, кайбер районнарда яшенле яңгыр явачак. Яшен вакытында көчле җил көтелә. Температура үзгәрми диярлек, төньяк чыгышта +20 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскта төнлә дә, көндез дә урыны белән яңгыр явачак. 20 градуска кадәр җылы. Әлегә җылы булса да, атнаның икенче яртысында температура шактый төшә, төнге сәгатьләрдә җылылык дибары +5 градусны тәшкил итәчәк. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава җилкен яктан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Бай, Чүпрәлдә көн яңгырлы һәм җылы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр көтелә, +20 градус. Көзге көннән язга төн яхшыдай халык әйтемнәрендә. Шулай да ел фасыллары алар килә дә китә, ә без һәр көнебезне бәрәкәтле итеп үткәрик. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелә, 20 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 50%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.
Карантин режимы тамам. Нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген шигырьләрне укыйсы килә. 12 майдан күпләр эшкә чыкты. Әмма сәүдә һәм күңел ачу үзәкләре, театрлар, кинотеатрлар, кафе, рестораннар, спорт һәм ял итү урыннары әлегә ачылмый. Каядыр бару өчен хәзер СМС җибәреп рөхсәт аласы юк. Әмма кая гына барсак та битле һәм перчатка кию зарур. Вирус әлегә бирешми. Шуңа да ашыгыч эш булмаса, өйдә утыру хәерлерәк. Шуны истә тотсак иде. Битлек белән перчатка дидеңме? Айса син томаланып утыр, ә мин сезне хезмәттәшебез Ләйсән Хуснуллинага бирим. Ул Дәрия сәхифәсен тәкъдим итәр. Ләйсән, хәерле көн сез сиңа. Рәхмәт Алмаз, Гөлназ. Исәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Мәскәүдә Советлар Союзы герое Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиле Раул Әхмәтшин, Мәскәүдәге Татарстан якташлык җәмгыятенең башкарма директоры Фуат Сылтанов, Мәскәүнең Татар милли мәдәни автономиясе рәисе Фәрид Фарисов катнашты. Чара ватаныбызны яклаучыларга тирән хөрмәт һәм чиксез рәхмәт билгесе буларак узды. Булар турыда тулырак Татарстан Республикасының тулы вәкаләтле вәкиленең урынбасары Эмиль Фәйзуллин сөйләр. Хәерле көн, сәлам Мәскәүдән, сәлам Татарстанның вәкиллегеннән. Барыгызны да үткән җиңү көне белән котлыйбыз. Безнең өчен бу бәйрәм шулай зур вакыйга. Ел сайын ветераннарыбызны җыеп без котлау акциясын уздырган идек. Инде быел без Яшьләр советыбызның волонтерлары, Татар мәдәни үзәгенең эшчеләре бергә бәйрәм күләмендә ветераннарыбызның өйләренә барып аларны котладык. Ветераннар алар арасында безнең күп кенә танылган шәхесләребез, якташларыбыз, мәсәлән, КамАЗның беренче директоры Васильев, генерал Атгамов, барысы да сөенеп, көтеп, каршы алдылар, кабул иттеләр. Һәм инде бу тапшыруны әгәр безнең якташларыбыз, Мәскәүдә яшәгән ветераннарыбыз, без белмәгән ветераннар карый икән, безнең белән элемтәгә чыгуыбызны сорыйбыз. Һәм инде шул көнне 9 май Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк салу акциясын да уздырдык. Бу акция ел саен күп кенә кешеләрне җыеп, балаларны, җирле халыкны җыеп, чыгышлар ясап, гөрләп үтә. Инде быел акциядә безнең җитәкчебез Равил Килимович Әхмәтшин, Татар мәдәни автономияның җитәкчесе, Татарстан якташлыгының җитәкчеләре генә катнаша алды. Һәм инде әлбәттә барлык чаралар, акциялар алар бүтән ограниченияларны үтәп тормышка аша үткәрелә. Һәм инде зур сөенеч көне буе Муса Җәлилнең һәйкәленә җирле халык чәчәкләр алып килделәр. Рәхмәт, Эмиль. Күренекле татар шагыйре Муса Җәлил 1927 елдан 1942 елга кадәр Мәскәүдә яшәгән, укыган һәм эшләгән. 42 елның февралендә Муса Җәлилне Мәскәүдән фронтка озаталар. Аннан ул әйләнеп кайтмый. Мәскәүдә 2012 елның август аенда Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә һәйкәл ачыла. Күптән түгел генә тагын бер күңелле яңалык килеп иреште. Җитәкчеләр карары буенча Россиянең иң ире авиакомпанияларының берсенә караган очкыч хәзер герой шагыйрь Муса Җәлил исемен йөртәчәк. Шереметьево аэропортыннан безнең репортаж. Когда пройдет, как песня, жизнь моя, когда замолкну, близких покидая, не думайте, что умер я, друзья. В сердцах миллионов буду жить всегда я. Күңелгә үтеп керә торган шигъри юлларны ишетү бик тулкынландыра. 60-нчы елларда герой шагыйрь Муса Җәлил исемен йөртүче диңгез һәм океаннар гизүче йөк карабыгына бар иде. Бүгенге көндә исә шагыйребез исеме күктә балкый. Мондый күңелле яңалыкны ишетү белән герой шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова белән элемтәгә кердек. Ул бүгенге көндә Мәскәүдә яши. Бүген ул да үз изоляция шартларында. Ләкин мондый күңелле яңалыкны ишеткәч, үз хисләрен яшерә алмады. Это действительно необыкновенное событие, я совершенно не ожидала, поэтому была просто потрясена.
И надо сказать, что еще в 60-е годы в свое время был сухогруз большой имени Мусы Джалиля, который бы раздел моря и океана. Теперь мы надеемся, что мы повесим фотографию этого замечательного лайнера. Мәскәү шәһәренең Муса Җәлил исемендәге 1186-нчы мәктәп укучылары һәм укытучылары өчен дә әлеге яңалык бик шатлыклы. Мәктәп директоры Роза Шакирова күп еллар дәвамында балаларга, шагыйрьгә, аның иҗатына мәхәббәт хисләре сеңдерергә тырыша. Билгеле, менә бу самолетка Муса Җәлил исеме бирү минем өчен бик мөһим вакыйга, чөнки ул хәтер дигән сүз. Менә шушындый бөек шәхесләр турында хәтер ул бигрәк тә кирәкле нәрсә. Һәрбер дәүләтнең иң зур байлыгы ул кешеләр бит. Гади кешеләрме алар, крестьянмы, эшчеме, галимме, укытучымы, артистмы, алар барысы да илебезнең байлыгы. Акышларга әйләнгән солдатлар. Әлеге күңелләрнең иң нечкә кылларын тибрәтә торган җыр бүген дә яу кырында ятып калганнар. Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен гимн кебек яңгырый. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын каршылап, Башкортстан татарлары милли мәдәни мөхтәрияте җиңү кайтавазы исемле хәтер чарасы бәйге игълан итә. Бу чара 3 юнәлештә үткәреләчәк. 3 пишмаклы солдат хатлары, бабам медале, тыл хатирәләре. Бәйгедә катнашу өчен видеолар төшереп, аларны социаль челтәрләргә урнаштырырга кирәк булачак. Нәтиҗәләр ноябрь аенда ясала. Ә без дәвам итәбез. Төркиянең Истанбул шәһәренә юл алабыз. Шәһәрдәге хәлләр хакында безнең якын дустыбыз, милләттәшебез Айгөл Галиуллина сөйләр. Хәерле көн, мин Айгөл Галиуллина һәм сезгә Истанбулдан карантин яңалыкларын сөйләйм. Гомумән Төркиядә карантин 16 марттан башланды һәм дәвам итә хәзерге заманда да. Хәзерге вакытта без Истанбулның иң зур тавында, Чамлыжа тавында һәм иң югарыда без сезгә бик зур гүзәл манзараны күрсәтәсе идек. Әмма ләкин анда безне кертмәделәр, чөнки бөтен парклар ябык. Карантин вакытында шәһәргә чыгу рөхсәте бар. Әмма бу корал барлык кешеләргә дә түгел. 20 яшьтән кечерәк булган һәм 65 яшьтән олырак булган милләттәшләргә шәһәргә чыгу рөхсәте тыела дигән карар чыгарылды. Бөтен мәчетләр, кафелар, сәүдә үзәкләре һәммәсе дә ябылды. Һәм һәр атнаның шимбәсе һәм якшәмбесе урамга чыгу тыелды. Урамга чыгарга ясак. Әгәр дә чыгасыз икән, җәза. Урамда йөргән кешеләрдә һәммәсе дә маска тагырга тиеш. Маскасы булмаган кешеләргә штраф түләндерә. Төркиядә маска сату ясакланды. Шуның өчен бөтен даруханәләрдә дә сез ул маскаларны бушлай ала аласыз. Аның өчен сезгә программада үзегезнең исемегезне, фамилияегезне язып, сезгә ул масканы юллаячаклар. Ә инде базарга килгәндә, һәр мәхәлләдә атнага бер оештырыла торган атна базары исемле җиләк-җимеш, яшелчә базарлары эшләргә дәвам итә. Һәм күргәнегезчә, һәммәсе дә маска белән йөри. 5 майдан маскаларын сатып алу мөмкинлеге булачак. 11 майдан сәүдә үзәкләре, чәчтарашханәләр, гүзәллек салоннары һәммәсе дә ачыла башлаячак. Һәр атнаның сишәмбе һәм якшәмбе көннәрендә барлык кешеләргә урамга чыгу тыелса да, 65 яшьтән олырак булган кешеләргә 4 сәгатькә, ә инде 13 майдан 14 яшькә кадәр балаларга, 15 майдан 15-тән 20 яшькә кадәр балаларга 1-2 сәгатькә шул көннәрне урамга чыгарга рөхсәт ителәчәк. Сезнең белән Айгөл Галиуллина булды, Истанбулдан сәламнәр. Рәхмәт, Айгөл, үзегезне саклagыз. Инде без сезнең белән кабаттан җомга көнне очрашып, мөселман дин кардәшләребез тормышында булган вакыйгалар турында сөйләшербез. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Якыннарыгызның хәлләрен белешергә онытмагыз. Алмаз, Гөлназ. Рәхмәт, Ләйсән, исән сау бул. Рәхмәт. Җомга көнне догалы җиһан сәхифәсендә күрешербез дигән өметтә калабыз. Хәерле көн, кадерле тамашачыларыбыз. Манзара музыкаль информацион программасы үз эшен дәвам итә. Сауларымсыз, хөрмәтләребез. Бүген 13 май шәршәмбе. Май уртасы җитә. Табигатьнең яшеллеккә төренеп килгән кояшлы,
матур вакыты. Шушы хозурлык көңелләргә дә ям истәсен. Дөрес үстегән алмашны астына кисеп баралар, чтобы ул үзенең шундый бер рәвешен алсын өчен. 1812 елғы Бөек Ватан сугышы каһарманы кавалерист кыз Надежда Андреевна Дурова үзенең озын гомеренең соңгы 35 елын Алабуга шәһәрендә үткәрә. Биредә аның йорт утары сакланылган. Май айы дару үләннәре, шифалы чәчәкләр җыя башлар вакыт. Безнең ил фармацевтикасы халык медицинасында кулланылган 1000 ярым үсемлекнең нибары 150-сен генә таныса да, һәр кайсы үзе бер дарухана диярлек. Майда уги ана яфрагы, кышыткан, кайын яфрагы һәм тузганак чәчәге җыяр чак. Шуларның берсенә бәләкәй кояшка охшаган чәчәккә аерым тукталырбыз, чөнки бүген тузганак көне. Урамга, болынга, яланга чыксаң, йолдызлар шикелле җимелдәшеп торган тузганакларны күреп сыкланмау мөмкин түгел. Яз азагында җәй башында парклар, бакчалар талымсыз тузганак һөҗүменә дучар. Сары чәчәкләр җир өстен тоташ келәмдәй каплап ала. Онытмаска кирәк, табигатьтә һәр нәрсә файдалы һәм аяк астында үсеп яткан сары үсемлек дару үләне буларак та билгеле. Сабагын сындырсаң, аннан сок тамчылары чыга. Бал кырты чакканда сөт төсендәге суты белән авыртуны һәм шишне бетереп була. Тузганак суты шулай ук кан составын яхшырта, бавыр, ашказаны асты безләре өчен файдалы. Шлакларны чыгарырга булыша, нерв системасын, тешләрне ныгыта, күз күремен яхшырта, эчне йомшарта, төрле тән тиресе ширләреннән профилактик чара булып тора. Болытлы көнне карыйсың, кояштай чәчәкләр юкка чыккан, бары яшел үлән генә калган. Чынлыкта исә көннең икенче яртысында яки дымлы һавада ул сары чәчәген яшел касасына яшерә. Тузганак һәр көнне бер үк вакытта, иртәнге сәгать 5-тә ачыла һәм көндезге 2-дә ябыла. Мондый үзлеге өчен аны сәгать чәчәге дип атарга да мөмкин. Ут шикелле сары тузганакны якыннан карасаң, аның бик күп вак чәчәкләрдән торганын күрергә була. Һәр чәчәк төркемендә күп санлы нәни чәчәкләр, бер туган кызлар, малайлар кебек бер-берсенә елышып утыралар. Тузганак тамырларын борынгы заманнардан ук төрле авырулардан дәва итеп файдаланалар. Күп еллык үсемлекнең җир өстендәге өлеше үлсә дә, тамырлары туфракта кышларга кала. Җәй башында бу тамырларны казып алып, аннан төнәтмә ясыйлар. Ашказан авыруларыннан һәм аппетитны яхшырту өчен шул төнәтмәне эчәләр. Төнәтмә әзерләү өчен тамырларны яхшы итеп салкын су астында юагалар. Аннары аны кайызлап, вак итеп турыйлар. 2 чәй кашыгы бакланган тамырны 1 стакан кайнаган салкын суга салып 8 сәгать төнәтергә кирәк. Аны ашар алдыннан стаканның 4тән 1 өлеше күләмендә көнгә 4 тапкыр эчәргә киңәш ителә. Югары температура белән авырып ятканда, тузганак төнәтмәсе температураны төшерергә ярдәмгә килер. Шулай ук тузганакның яшь яфракларында бик күп витаминнар бар. Шуңа да алардан ясалган салат файдалы була. Яз көне җыелган яшь яфракларны салат рәвешендә куллану организмны витаминнарга, минераль тузларга, тимергә, фосфорга, кальцийга баета. Мондый салат бөер авырулары белән интеккән кешеләргә аеруча файдалы. Бу үсемлек хәтта традицион Италия кухнясында да шактый киң кулланыла. Иң төрле ризыкларда ингредиент булып килә. Италиядә тузганаклар кибетләрдә сатыла. Аларны махсус үстерәләр, соңыннан азык итеп кулланалар. Бүген Рамазан аеның 20-нче көне. Сәгать төнге 1 тулып 34 минутта тәмамланды. Ифтар вакыты кичке 8 туларга 14 минутка туры килә. Уразаның соңгы 10 көнлегенә җиттек. Бу көннәр аеруча кыйммәтле, истәлекле санала. Рамазанның 21-нче көне бөтен ислам дөньясында билгеләп үтелә торган Фатих Мәккә көне дип атала. Һәм динебездә ялганның җиңелүе, хакыйкатьнең җиңү көне булып тора. Аннан соң безне тагын бер илаһи көн кадер кичәсе көтә. Рәсүлебез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре Рамазан аен эшлешкә бүлде. Һәм ахыргы 10 көненә игътибарны күбрәк бирергә кушты. Ахыргы 10 көне турында Айткун минаннар дип хәбәр итте, ягъни Аллаһның газабыннан, ут газабыннан, Раббыбызның ачуыннан кытылу көннәридер ди. Аллаһның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре башка айларга караганда Рамазан аенда гыйбадәтне күп итеп кыла иде. Айның соңгы 10 көнендә әһәмиятне арттыра иде дип әйткән Гайша анабыз. Димәк, без дә бу көннәрнең кадерен белеп, гыйбадәтне күп итеп кылырга тиеш. Рамазан шәриф айының ахыргы 10 көне бийек көннәр, изге көннәр һәм санаулы көннәр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре Рамазан шәриф айының ахыргы 10 көненә җиткәч, ирешкәч, үзенең гаиләсен йокыдан уята торган булган, ягъни әзрәк йокыга вакытны биреп,
күбрәк гыйбадәткә өнди торган булган. Шушы Рамазан шәриф айының ахыргы 10 көне изге көннәр. Хәтта Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям шушы көннәрне улуглап, 10 көн буе мәсҗидтән чыкмыйча, дөнья мәшәкатьләренә, дөнья эшләренә бирелмичә, гыйбадәттә вакытын уздыра иде. Шушы санаулы 10 көнгә карата игътибарлы булырга киңәш ителә. Чөнки Раббыбыз безгә гөнаһларыбыздан арынырга форсат бирә. Яныбызда булган мохтаҗларга ярдәм итсәк, ятим балаларның, ялгыз калган картларның күңелен күрсәк тә, зур савап булып язылыр, иншалла. Рамазанның ахыргы 10 көндә ялкауланырга ярамый. Хәлебездән килгәнчә хәтта арылса да, гыйбадәтләребезне, төнге намазларыбызны, таравих намазларыбызны, нәфил намазларыбызны тырышлык белән Аллаһ Раббыбызга укып җиткәргә Раббыбыз үзе насип итсә иде. Онлайн кунакханәгә рәхим итегез. Бездә Гүзәл Тухфатова, ул Казандагы Габдулла Тукай әдәби музее директоры. Без аның белән онлайн элемтәдә. Гүзәл, хәерле көн, хәлләрегез. Музейда бу көннәрдә бик күп чаралар оештырды, әйдәгез аларны барлап чыгыйк әле. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Габдулла Тукай әдәби музее апрель һәм май айларында гадәттәгечә иң актив эшчәнлек алып бара. Апрель аенда бик шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үттек. Аннан соң инде май башында 9 май бөек җиңү бәйрәме. Монда да без Габдулла Тукай шигырьләрен, Габдулла Тукай әсәрләрен, аның китапларын искә төшердек. Сугыш елларында нәшр ителгән Тукай китаплары һәм менә шул китаплар белән дәһшәтле сугыш кырларына кергән шагыйрь язмышлары. Габдулла Тукай әдәби музеенда шагыйрь, журналист Мөхәммәд Садриның шәхси китабы Габдулла Тукайның 1943 елда чыккан әсәрләре бар. Менә ул китап белән Рейхстагка кадәр барып җиткән. Һәм менә шул турыда китапныга үзенең истәлекләрендә язып калдырган Мөхәммәд Садри. Ел сайын оештырыла торган музейлар төне дигән чараны ничек үткәрергә җыенасыз? Алга таба без Габдулла Тукай әдәби музее 16 һәм 17 май көннәрендә музейлар көненә багышланган бик күп чаралар тәкъдим итә. Быел әлбәттә ул чаралар онлайн форматта оештырыла. Һәм без үзебезнең тамашачыларыбызга Габдулла Тукай әдәби музееның сайтыннан ВКонтакте һәм Инстаграм шелтәрләрендәге төркемнәреннән мөрәҗәгать итәчәкбез. Безнең бу көннәрдә музей тамашачыларына бик кызыклы чаралар тәкъдим ителә. Музей тарихына багышланган бик күп язмаларыбыз нәшр ителәчәк. Видео материаллар, күргәзмәләр дә нәкъ менә музей көненә багышланган. Менә видео күргәзмәләрне искә төшерсәк, соңгы арада без инде бик күп виртуаль күргәзмәләр тәкъдим итә башладык. Шул күргәзмәләрнең берсе Габдулла Тукайның музейда саклана торган шәхси әйберләренә багышланган иде. Икенчесе аның дусты Фатих Амирхан белән бәйле тема күтәрелде. Һәм өченчесендә инде сугыш елларында нәшр ителгән Тукай китаплары темасы яктыртылды. Һәм алга таба инде ул безнең музей тарихы иң матур биналарның берсе Шамил йорты турында булачак. Һәм әлбәттә инде үзебезнең экспонатлар хакында кызыклы мәгълүматлар белән тамашачыларыбыз белән уртаклашырбыз дип уйлыйбыз. Үзәр эшләрегездә уңышлар телибез. Тамашачыларга тагын ниләр әйтер идегез? Безнең белән бергә калыгыз. Безне социаль челтәрләрдән һәм интернеттан табып, безгә кушылыгыз. Үзегезне кызыксындырган темалар белән, сораулар белән безгә мөрәҗәгать итсәгез, без аларга җавап бирергә тырышырбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, исән сау эшләгез. Татарстан музейлары тиздән туристлар өчендә ишекләрен ачар дип ышанып калабыз. Республиканың башка шәһәрләрен күрергә теләүче сәяхәтчеләр саны соңгы елларда арта бара. Популяр маршрутларының берсе Алабуга. 1000 еллык шәһәр Россия халкына 1812 елга Ватан сугышы герое Надежда Дурова, танлыклы рәссам Иван Шишкин, күренекле шагыйрә Марина Цветаева язмышы аркылы таныш. Бүген сезне легендар хатын-кыз, кавалерист, офицер Надежда Дурова музеена чакырабыз.
1812 елғы Бейік Ватан соғышы қаһарманы кавалерист қыз Надежда Андреевна Дурова өзінің ұзын ғұмырының соңғы 35 жылын Алабуға шәһәрендә үткәргән. Биредә аның йорт утары сакланылган. Бүгінгі күндә ул мемориаль комплекс аның мәйданында 2 катлы музей, Надежда Андреевнаның бюсты, мунча, амбар, беседка, арба сарайы бар. Ишек алды 19 гасыр мөхите рухында кавалерист кыз истәлекләренә таянып ясалган. Музей усадьбы Надежды Андреевны Дуровой открыт в 1993 году. Музей 1993 елның 27 августында Надежда Дурованың тууына 210 ел тулу уңайыннан ачыла. Бүген аның йорты Россия мәдәни мирасы булып санала. Кавалерист кызга багышланган музей берәү генә һәм ул бездә Алабугада урнашкан. Әлеге шәхес үз гомерендә бик күп шәһәрләрдә яшәп ала. Украина, Сарапул, Петербург, Мәскәү, Уфа, әмма иң тыныч вакыты гомеренең көзе биредә үтә. Музей 5 залдан тора. Аларда Надежда Дурованың бала чагы, хәрби хезмәте, әдәби эшчәнлеге белән танышып була. Әлеге манекен аерым игътибарга лаек. Ул шәхеснең үлчәмнәре буенча ясалган. Озын булмаган икән рус амазонкасы. Буе нибары 1 метр 64 сантиметр. Әмма бу аңа сугыш полкына алыну өчен җитә. Тормышын хәрби хезмәткә багышларга карар кылганда Надеждага 23 яшь була. Иреннән киткән яшь балалы хатын бер кемгә дә әйтмичә, чәчен алдырып, ир-ат күлмәге киеп, сугышка барган атлы полкка йөрә. Ул үзен Корнет Александров дип таныштыра. 1807 елда Гудштадт шәһәре янында барган сугышлар вакытында Дурова яралы офицерны коткарган өчен Георгий тәресе белән бүләкләнә. Шул вакыт батыр солдатның хатын-кыз икәнлеге ачыклана. Корнет, вы женщина? Врать не имею мочи вам, ваша светлость. Женщина я. Что? Как смели вы комедию устроить из чести воинской? Хотела стать героем. Сер шишелгәч аны өенә әти-әнисе янына кайтарырга тиеш булалар. Әлбәттә, кыю кыз моның белән килешә алмый. Император Александр I-гә үтенеч яза. Патша Дуровага армияда калырга рөхсәт итә һәм Мариуполь гусарлары полкына билгеләргә әмер бирә. 1812 елгы Ватан сугышында Надежда Дурова Кутузовның шәхси ординариясы була. 10 ел төрле хәрби походларда катнашып, 1816 елда отставкага чыга. Избрав для себя военную карьеру, став воином, она обрекла... Хәрби карьерасы тәмамланса да, Надежда Дурова үзенең гадәтләренә тугры кала. Шалбар кия, трубка тарта, ир-атлар арасында кычкырып сөйләшә, көлә, бәхәсләшә ала, аягын аякка куеп утыра. Этикет буенча хатын-кызлар алай эшләргә тиеш түгел, әмма сугыш ветеранына әлеге кагыйдәләрне бозу кичерелә. Киштәдә сез аның яраткан трубкасын күрәсез. Алабугада яшәгәндә Надежда Дурова язучылык эшенә керешә. Башта ул әсәрләрендә үзе күргәннәрне сурәтли, соңыннан яшәеш турында уйлануларын яза. 1839 елда аның 4 томлык повестьлар һәм хикәяләре басылып чыга. Бөек критик Виссарион Белинский язучының иҗаты турында сокланып сөйли торган була. Музейда Надежда Дурованың Александр Пушкин белән алышкан хатлары да бар. Через своего брата Василия она познакомилась с Пушкиным, и началась их переписка. Вот здесь в витрине... Пушкин үзенең беренче хатын 1835 елның 16 июнендә Александровка юллый. Җавабында ханым үзенең язмышын сөйли. Сугыш вакытында язган көндәлеген бастыруда ярдәм сорый. Язучы озакка сузмыйча үзенең замандаш әдәби журналында кавалерист кыз язмаларыннан үзекләрне урнаштыра. Залда аның хәзинә, убыр повестләре, Казан татарлары тарихын яктыртучы Нурбикә әсәре һәм язмыш уеннары романы бар. Соңгысында ул үзенең ни гаиләле булмавын аңлата. Биредә аның ирен яратмыйча кияүгә чыгуы ачыклана. Кыскасы, укымаган булсагыз, шушы китапларны табарга киңәш итәр идек. Узган чыгарышларның берсендә без Әкият Татар дәүләт курчак театры артисты Альбина Шагалиева белән онлайн әңгәмәдә театр яңалыклары белән танышкан идек. Бүген ул безне аш бүлмәсенә чакыра. Курчаклар белән бик оста идарә итүче актриса һәр эшне күңелен биреп талантын кушып башкара. Ул әзерләгән яшелчәле балык күңелегезгә хуш килерлек рецептка әйләнер дип ышанабыз. Күрик әле, курчаклар ашый микән? Сәлам дуслар, хәерле көннәр. Мин шатмын сезнең белән онлайн күрешү мөмкинлеге булганына.
Bugün siz minde, yani Ekiyat Kurşak Tiyatro artisti Albina Şagaliyev'nin aş bölmesinde pınakta. Hem bugün biz sizin bilen bik jingil, bik temli, bik faydalı, hem en mühimi bik tüben kaloriyeli rizq pişirirbiz. Onun ismi mişte yeşilçeler bilen pişken balık. Bu rizqni pişirir için bizge elbette indi balık gerek. Yeşilçeler urununa bugün minde tundırılgan kızaklı fasol, yeşillik gerek, limon, bırış, hem tuz. Ya dostlarım, başlayız. Birinci biz taba üstüne kurgaç jeyemiz. Kurgaçның ялтыраулы ягы üstке карап торырга тиеш. Bu бик мөһим. İkinci, kurgaçны аңа капма-каршы җәябез. Менә шулай. Хәзер инде без үзебезнең яшелчәләрне төпкә җәябез. Яшелчәләрне җәйдек. Biraz яшеллек сипәбез. Bırış, tuz, men vak tuz aldım, limon soğuğu sığabız. Hem şuşu yeşilçeler üstüne biz dizəbiz balıqны. Balıqны indi hazır bırışlıyız, tuzlıyız. Her bir balık üstüne tuz sibip çıgan. Limon soğuğu bilen kıyındıram. Balıklar üstüne şulay limon da tizip çıgan. O bik temli, aşkıltın tem bire balıkka. Hem şuşu balıklar üstüne tağın ikinci kat itip biz yeşilçe bilen kaplıyız. Şulay bırış. Biraz gına tuz. Dürüst tuqlanı tuzunu yaratmay. Şuna biz tuzunu az gına sibemiz. Hem indi elbette limon soğuğu. Mine? Dikçini hazır biz kaplıyız. Bizim kurgaçını. Hazır biz bu tabanı 20 minutka 200 gradus жылılıkka mişke tığabız. Kendi balığımız çıktı. Bu rizqni pişirir için nindi balık yaratası şu balıkны kullanırga mümkün. Yeşilçelerinin de şege yok. Nindi yeşilçe kullanırga tileysiz, şunu kullanırga mümkün. Bizning faydalı rizqimiz hazır. Faydalı rizq da bik temli bulurga mümkün. İsigizde tutuguz, dürüst tuqlanuu selametlik negizi. Aşlarınız temli bulsun. Albinaga rahmet, naq oşagan kibik buldu hatta. İftarға шексіз әзірлерсің енді. Allah bize. Кеше 12 мада экологик білім күні белгілеп өтілді. Ел сайын жер езінен 11 миллион гектар орман юққа шыға. Ел давамында әр автомобиль өз ауырлығында ауылы ғазлар бөліп шығара. Табиғатта кәғаз тарқалу үшін 10 ел уақыт керек. Консерва банкысы жер үстінде 90 ел, полиэтилен 100, пластик 500 ел ята. Шаққатмалы сандар. Шыннан да bu afetке qarşı turur үшін biz ne işli olabız? İңілік әлбәтті шүп санын кемітірге тиішбіз. Әміне оғашлар санын керісінше елдан ел орттыру дүріс болашақ. Шешек ота, жеміш бере тұрған оғашлар болса, тоғында көңілді. Собадан ландшафт дизайнері Олим Ғалимуллин олмағаш ұтыртырға үйретір. Ниһаят, язның да иң матур вакыты килеп җитте. Җимеш бирүче агачлар бер-бер артлы чәчәккә төренә. Эх, бу матурлыкка көн дә тәрәз аша карап сыкланырга иде. Бу теләкне чынга ашыру максаты белән байлар сабасындагы бакчачылык үзәгенә юл алдык. Биредә питомникның хуҗасы Алим Галиуллин алмагач үсентесен дөрес итеп сайларга өйрәтте. Булырга тиеш теге прививкасы, прививкасын күмергә ярамый.
Біздің енді алмашының бұл үст күйағы бар әтеш. Дұрыс үстірген алмашының астын кесіп баралар, ол өзінің шындай бір рәуішін алсын үшін. Үсінті сойлағанда оғашының неше метр бейкілікке өсешегі құқында сұрарға ұнытмағыз. Біздің бұл подвойы, низкий подвой деп атағанда, қысқа подвойда етігі. Çünkü біздің алмағаштар зор үстірмәс үшін, біз енді кішкене алмағаштарын етеді. Біздің алмағаштар 3 метр ярымға ғына өседі. Çünkü bizim zor olmağaçlar ise alar üşüler niteler tege ağırdanıra ikişi ha kübre belekeyine iteyin al tege üsip minip biter tege zor ağaç bol. Вообще olmağaç ol üse 18 metre 20 metre kadar da zor olmağaçlar. Үсінтіні сайлағаннан соң аны дұрыс етіп отырта да білерге керек. Түн яққа қаратып қалдырабыз. Çünkü o мына былай болса, құяш жағында болса, теге іс шақламасын үшін. Біздің әлбәтте нығыты бейлерге керек ағашына. Тегі ағаш бейленерге тиіш. Мынабай сілкініп отырмасы. Çünkü сілкінген сайын, мынабай сілкіне, емді тамыр системасы бұзыланы. Андан соң екіншісі енді әзірек ұшларын кесіп жіберек екмен. 3-5-ден кесіп жіберемейді. Ол тәзген тамырға күшілі болсын үшін. Алмағаш өтісінтісі үшін шұқыр тирен қозыла, кеңілігі һәм тиренлігі 1 метр шамасы бұлырға тиіш. Бұл сепкен суығыз бір жерге жиылып, тамырларыны шертмәс үшін ішләнілі. Онлары тирен чықырға отыртылған өсінті тезірек өсіп кете екен. Бірі бізден алмағаш ала енді ол башта алды, келет тағын ала, аштырға ала. Biz indi meytem nesasın sen gelip gelirsin. O gitmedi ağaçtı. Min bardım ama şahsına şükür kazı başlam. O te şun halı şükür kazılarım dedi. Miteme o zaman toyak kalktım kovaşık toyaktım indi. Mesela kağasam andar oturtkaşına kararım. Metem xar karar kira. Andar indi başta toyakka beyledim. Andarsın ekringe indi tege küme başlam taptı. O tenişigin şuaydı. Men üzerine te ulgan ağaçına geldim. Ол мен шушындайғына шықыр қазып қойғандағын, тығып қойған. Мұнда енді көпі суы жиылып, тамырлары көрініп тұра, ұжыл кете алмаған, итмеген, теге шіріп біткен. Қазір енді міне біз дұрыс үйтіп отырдық, енді көптен көрінген ең, менімше ағашта өскендер енді. Үсінтілер орасында енді шешек атушылары да бар. Бұл ағашның бұйылдан ұқ алма бір алғанлығын аңлатам. Аны бірінші еліні, екінші еліні бұл шешектеріні үзірге керек. Енді ол жалқы тәге шектер жоқсынасың, оларны бары үзірге керек. Бір 3 ел нәсәге дегенде, çünkü алмағаш шешегін үзмесен, ол бүтін күшін алма бүйірге бере, тамырға күш қалмай. Біз шының үшін шешектерін үзеш, енді аның тамырға күші көп қала. Sabır tübü sarı altın diyeler мәлі. Бақшаны емлі матур етәргә тіләсәң, тырыш һәм сабыр булырга туры килә. Безнең киңәшләргә дә құлақ салганда, эшегезнең уңай нәтиҗәсе озак көттермәс. Хәзер республикабыздан ераккарак китеп, Мәскәү шәһәрендәге зоопарк яңалыклары һәм Грециядагы табигый тыюлык хәлләре белән кызыксынып алыйк. Мәскәүнең зоологик бакчасында яшәүче мәче сыман лемурлар карантинны тәм-том ашап үткәрә. Хезмәткәрләр мондый ризык белән хайваннарны бик еш куандыра икән. Кешеләрнең зоопаркка килмәве лемурларны борчымый күрәсең. Тормышлары булай да бик актив. Күптән түгел аларның гаиләсе ишәйгән. Яңа туган лемур баласы баштарак әнисенең эченә ябышып йөри торган була. Хәзер ул лемурлар төркеменә ияләшкән, чөнки читлектәге башка туганнары аңа дустанә мөнәсәбәттә. Әнисенең вазифаларын җиңеләйтү максатыннан алар сабыйны аркаларына да утыртып йөртә икән. Грециянең Нимфао авылындагы Арктурус тыйлыгында яшәүче 2 аю баласын кыргый табигатькә чыгарганнар. Брэдли һәм Купер кушаматлы аюларны чыгарып җибәрер алдыннан ветеринарлар барлык кирәк күрсәткечләрен тикшерә. Шулай аларга микрочип һәм радиомаяк урнаштырылган махсус муенчаклар да кидертәләр. Тыюлык хезмәткәрләре алга табада аю балаларын күзәтеп торырга исәпли. 2019 елның апрелендә җирле халык 2 аю баласын таба һәм тыюлыкка тапшыра. Сабыйларга ул вакытта 4 ай чамасы була. Шуңа күрә хезмәткәрләр аларны мөстәкыйль тормышка әзерли башлый. Кыргый табигать шартларында исән калу өчен алар белән тәҗрибәле дрессировщиклар шөгыльләнә. Илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтте. Бәйрәм чараларының төп максаты ветераннарга аяусыз сугышта яуланган тыныч тормыш өчен рәхмәтебезне белдерү булса, тагын бер әһәмиятле ягы ил хәтерен киләчәк буыннарга тапшыру.
Балык Бестәсе районының югары тегермәнлек авылында мына һәр даим хәтерләтеп торган һәйкәл бар. Ул Советлар Союзы герое исемен алырга тиешле булган каһарман Барый Шәвәлиев. Александр Матросов батырлыгын кабатлаган солдатларның берсе ул. Барый Шәвәлиев Бөек Ватан сугышында Александр Матросов батырлыгын кабатлаган 25 татарның берсе. Без геройның туган мәктәбе Балык Бестәсе районы югары тегермәнлек авылындагы бюсты янында. Аны бөек җиңүнең 70 еллыгына яңартырга булалар. Бу эшне Тольяттида яшәүче авылдашлары Фәрит Хәсәнов башлап йөри. Озак еллар буе кызганча каршы аның Александр Матросов батырлыгын кабатлаган белә алмаганнар. 1960 елда атаклы шагыйребез, халык шагыйре Шәвкәт Галиев Мәскәүдә архивта листовкада бар. Листовкада Барый Шәвәлиевның Александр Матросов батырлыгын кабатлап, амбразура кабатлаганлыгын белә. Ләкин Барый Шәвәлиевның кем икәнлеген, кайдан икәнлеген белмиләр. Эзләнүчләре башланып китә. Уннан артык Барый Шәвәлиев ачыклана. Шуның эзләнү нәтиҗәсендә инде ачыклана Барый Шәвәлиевның Балык Бестәсе районы Түбән Тегермәнлек авылы егете икәнлеген. Аның әнисе Миҗихан апа югары тегермәнлекнеке. Барый Шәвәлиев үзе шушы югары тегермәнлектә 7 еллык белем алган. Бюст нибары 2 айда ясала. Тольяттида яшәүче скульптор аны Барый Шәвәлиевның фотосурәтеннән карап ясый. Без бу мәктәпне бетердек. Барыбыз да аның яныннан көндә уза идек. Элекке эшләгәннәре беткән иде, күренмәде кем икәнен танылмады. Шуңа күрә үзрәктә тора иде. Мәктәпкә инде гел чакыралар кунакка кайтып җиргәч, ничектер күңелләр тулып, шисе килеп китте инде. Башта таш куган стенага менә беркетеп, ул гына инде күңеле булмады, матур тормый, шундый зур мәктәп, яхшы мәктәбезгә авылда. Шундый зур авылда, шуңа күрә эшләргә булдык инде. Барый Шәвәлиев 1943 елда сугыш калына һәм 1944 елда Багратион операциясе барышында Белоруссиянең Витебск өлкәсен азат иткәндә күкрәге белән фашист амбразурасын каплап батырларча һәлак була. Ни кызганыч, аңа бу батырлыгы өчен Советлар Союзы герое исеме бирелми, ләкин якташлары өчен ул барыбер герой. Мин дөресен әйткәндә, үземдә тарихчы буларак инде менә шушы Барый Шәвәлиевның һәм мине калган Матросовчларның батырлыгын тагы да югарырак бәяләр идем. Ни өчен? Чөнки Александр Матросов батырлыгын кабатлаган Барый Шәвәлиевка Советлар Союзы герое исемен бирмәсәләр дә, ул Советлар Союзы герое исемен йөртерлек атаклы якташыбыз. Ул бит инде чынлап та шин герой. Ул үзенең үләчәген белеп, амбразураны күкрәген капларга барган һәм инде үзенең үләчәген халыкка өчен үләчәген белеп 19 яшьлек егет амбразураны каплаган. Чынлап та ул шин герой. Татар егете Барый Шәвәлиев батырлыгы әдәбиятта, сәнгатьтә дә үз урынын таба. Истабар язучы Шамил Рақипов аңа багышлап Шәчәкләр сөйли белә дигән документаль әсәр яза. Соңрак ул радиопостановка итеп эшләнә. 1975 елда югары тегермәнлек мәктәбендә батырның әнисе Миҗихан апа катнашында музей ачыла. 1989 елда Барый Шәвәлиев һәлак булган җирләргә туристик поход оештырыла. Батырларны ачыклау эше бүген дә дәвам итә. Быелда гына инде без менә эзләнү нәтиҗәсендә мин шушы безнең югары тегермәнлектә туып үскән, шушы югары тегермәнлектән сугышка киткән Габдрахманов Газизне таптым. Чынлап та ул 4 орден кавалеры 1944 елда Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителгән булган, ләкин кызганычка каршы Советлар Союзы герое исеме бирелмәгән. Андый геройлар бик күп һәм Барый Шәвәлиевның буенча да андый документ табылыр дип ышанып калам. Сугыш каһарманнарына багышланган сәхифәләр дәвам итә. Батырларга хат рубрикасына тукталыйк. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 ел узуны билгеләп үтү уңайыннан мәрхүм әтиебез Садриев Гарәфинең батырлыклары турында искә алмый мөмкин түгел дип хат яза Казаннан кызы Фәния. Әтиебез Арша районы Түбән Аты авылында 1918 елның 14 январында туган. 1938 елны армия сафларына алына Байкал арты хәрби округында Жуков командасында хезмәт итә. Хезмәтенең авыр вакытлары узып, кайтыр көннәре якынлашканда ил өстенә кайгы килә. Сугыш. 1941 елда аларны Украинага 26-нчы погран отрядка күчерәләр. Сугышның иң кайнар нокталарында Днепр елгасы буенда барган каты сугышларда катнаша ул. Немецлар безнекеләрне Днепр елгасы буена кысырклап куып китерәләр.
Курку белмәс батыр йөрәкле әтиебез дошман кулына әсирлеккә төшкәнче үлүен хәерлерәк дип берничә сугышчы белән Днепр суына сикерә. Каты аккан салкын Днепр суы аларны үз агымына агыза, йөзәргә авыр, баш очында пуля ява, исән калуда өмет юк. Днепр суы кып-кызыл кан булып акты дип сөйли иде мәрхүм әтиебез. Шулай бер бата, бер калка йөзә торгач бик авыр хәлдә яр кырына йөзеп чыга. Караңгылык эчендә шәүләләр, ыңгырашкан тавышлар ишетелгәч, әтинең эченә җылы керә. Үзем генә түгел. Әтиебез кебек Днепр елгасын йөзеп чыга алган курку белмәс батыр йөрәкле сугышчылар шактый була. Аннан соң тагын сугышның алгы сафында күпме батырлыклар, күпме тән яралар алган. Сталинград сугышында башына снаряд кыйпылчыгы эләгеп, аңын югалткан хәлдә госпитальгә озаталар. Катлаулы операция ясап пулясын алалар. 3 ай госпитальдә дәваланып чыкканнан соң тагын сугышның алгы сафында. Әтиебез мәрхүм сугышта үзенең күргәннәрен безгә җылый-җылый сөйли торган иде. Немецлар белән кара-каршы күзгә-күз карап сугышканда да мин җиңелмәдем, пленга төшмәдем дип искә ала иде мәрхүм. Илебезне дошманнардан азат иткәч, пограничник буларак әтиебезгә туган авылына 1946 елның сентябрь аенда гына кайтырга насыйп була. Җиңү бәйрәмен ул Кырымда каршы ала. 1947 елның март айында матур гаилә кырып җибәрә. Әниебез белән 6 бала үстерәләр. Сугыштан соң авыр еллар булуга карамастан, әтинең тырышлыгы белән без авырлык күрмәдек. Бөтен көчен куеп, көнне төнгә ялгап, авыр эшләрдә эшләп, безне аякка бастырдылар. Әтиебез олы җанлы, гадел, кешеләргә ярдәмчел, хөрмәткә лаек кеше иде. Аяз күкләребез, тыныч тормышларыбыз өчен мең рәхмәт сиңа, газиз әтиебез. Бу хат әтиебез рухына дуга булып барып ирешсә иде дип телиләр. 4 баласы, 18 оныгы һәм 34 оныкчыга. Син безнең өчен исәнсең, кадерле әтиебез. Без синең фотосурәтеңне үлемсез полк парадына алып чыгабыз. Син горур, батыр, курку белмәс, үлемсез солдат. Манзараның 13 май чәршәмбе чыгарылышы ахырына якынлашты. Иртәгә 14 май чыгарылышын карарга онытмагыз. Безнең бабайлар авылыбызга нигез салган вакытта менә шушы матур табигатьле урын сайлаганнар. Балык Бистәсе районының югары Тегермәнлек авылындагы Былбыл чишмәсе тарихы белән танышырбыз. Без сезнең белән бүген бик тәмле һәм тиз әзерләнә торган ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә катлы камыр кирәк булыр, ит тарткыш аша чыккан ит, йомырка, яшел тәмләткечләр укроп белән петрушка алдым инде, тыз һәм борыш. Тузганак болын чәчәге генә түгел, шифалы үсемлек. Аның файдалы үзенчәлекләре турында хәбәрчебез сөйләр. Без сезнең белән киләсе чарашуларга кадәр саубуллашабыз. Бүген сезне сөендерерлек сәбәпләр күп булсын, көндәлек мәшәкатьләр арасында язның гүзәллегенә сокланырга да вакыт табыйк. Саклагыз үзегезне. Киләсе чарашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез.